Hayırlı gün tağında. Менә тагын аудио язма салырга булдым әле ак ат турында. Элекке юраулар, әйтемнәр, алар барысы да дөрес югыйсә, бүгенге менә әлеге шушы аудио язма минем нәк ак ат турында булыр. Бу ак ат, аны күп очракта оҗма ата диләр, теге дөньядан килә торган ат та диләр, юраулар бик күп инде ул менә Төрек киносын великолепный векны кат-кат карыйм да, анда да Валиде Султанны Сөләйманның әнисенең төшенә шулай ук ак ат кереп көтеп тора бит инде шушы эпизод хәтерегездә булса. Мин дә ике өзекне искә алып сезгә ишеттерергә булдым әле. Беренчесе инде аның минем нәнәем белән булган хәл. Сугышта була ике картәтиемдә Бөек Ватан сугышында әнкәмнең әтисе дә һәм әткәемнең әтисе дә. Әнкәмнең әтисе кайта сугыштан макталы, бик күп медальләр алып Муратов Мохтар карт, аны белмәгән кеше дә юктыр, ул безнең Чакмаш районында Яңа Калмаш авылында яшәде. Менә инде әткәемнең әтисе Ибраһим картәтәй сугышта хәбәрсез югала. Соңыннан инде аны туганнар кабереннән Братский могиладан Севастополь микән инде ул точно исемә төшми, аның торган җире Братский могиласы оныгы барып таба, оныгы минем ике туган абыем инде туфрагын алып кайта, күреп кайта, чөнки нәнәй мәрхүмәгә сүз биргән була, барыбер картәтинең каберен эзләп табырмын дип. Ат турында шушы сугыш бетүгә табанрак нәнәем төшме күрә, өн буламы инде ул, мин аны анык кына хәзер хәтерләмим дә. Өйдән ихатага чыга һәм капка төбендә бер невероятный биек, матур яллы аппак шундый ат туктаган була. Нәнәй әллә Ибраһим кайткан инде диеп капкага табан ынтыла һәм шул мизгелдә ак ат юкта була. Әнә шуннан инде ул картәтәйнең хәбәрсез югалган дигән хәбәре килә. Менә шундый хәлләр. Икенче өзек ул тоже шулай ак ат турында, бер ханымның беренче улы бик каты ширләп китә. Аш үтми бу җегеткә, ашасы да кыса, әле яшь, әле 14 генә яшьлек. Бу егет инде хастага әйләнә. Бер чарасыз ятканда, бу, конечно, ерак еллар, дәваларның да элеккечә вакыты, медицинский аппаратлар да теге допотопный дигән кебек инде МРТлар, УЗИлар юк вакыт. Әнисенә бер төнне шулай төш керә. Чишмә суына бара, елга буена атлап китеп барганда, артыннан тап-тып килгән тавыш ишетә, борылып караса, аппак ат атлап килә артыннан. Су эчәсе киләдер бу бахыркайның диеп, ул чишмәдән су алып эчерә һәм инде ат рәхмәт әйткән төсле аңа башын чәйкәп тора да тизүк кенә югала. Ханым уянып китә, улы жан биреп яткан була. Менә шундый серле хәлләр күп тормышта. Ышанмам димә, ышанам димә, һәркемгә Аллаһы үзе белеп кенә бирәдер. Әнә шундый күзгә күренә торган күренешләрне дә, шуңа күрә һәрбер нәрсәгә игътибарлы булу кирәктер дигән теләктә калам мин сезгә, тагын да сәлам юллыйм, Әлия Солтан.